Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. Именият пенсиялары артты, әмма олыгайып та әлеге акчаны ала алмаучылар бар. Яңа елдан пенсия фондында нинди үзгәрешләр кертелде? 100дән артык гаилә ана капиталына сертификат алды. Шәһәрдәшләр бу акчаларны нәрсәгә тота? Тын океан яры кумлы капкан һәм чокыр чакырлар. Dakar 2018 ралли марафонының 4нче этабы КамАЗ мастер командасы өчен ничек тәмамланды? Бірінші январдан пенсия фондында үзгәрешләр кертелде. Ел башыннан ук эшләмәүче пенсионерларның именият пенсиялары 3,7%-ка артты. Бу сан 2017 елның инфляция күрсәткеченнән зуррак. Гадәттә ел башында пенсиялар февральдан гына артса, быел пенсионерлар гыйнвардан ук зуррак күләмдә акча алачак. Теманы Гүзәл Шахапов дәвам итә. Именият пенсиялары якынча 500 сумга артты. Мондый төр пенсия алучылар саны Чаллыда 2,000-дән артык. Среднегодовой размер страховой пенсии по старости в итоге вырастет до 13 703 рублей. Что касается дальнейшего повышения пенсии, то также будет повышена пенсия, социальные пенсии с 1 апреля на 4,1%. В итоге среднегодовой размер социальной пенсии вырастет до 8177 рублей. Әгәр стаж һәм баллар саны җитмәсә, олыгайгач та именият пенсиясын түләүдән баш тартырга мөмкиннәр. Былтыр 60 яшьлек шәһәрдәшебезгә бу пенсияны түләмәгәннәр. Аңа фондка 5 елдан соң килеп социаль пенсия рәсмиләштерергә кушканнар. Хатын-кызлар әлеге төр пенсияны 60 яшьтән алырга хокуклы. Яңа елдан әти-әниләре ташлап калдырган балалар да 10,068 сум күләмендә социаль пенсия алачак. Чаллыда мондый балалар унау. Причиной появления нового вида пенсии стало то, что дети, родители которых неизвестны, были изначально поставлены неравное материальное положение по сравнению с детьми, сиротами, поскольку не имели права на получение пенсии по случаю потери кормильца. Ну, юридически чисто вот, есть по потере кормильца, а тут родители неизвестны. Хезмәт эшчәнлеген туктатырга теләүче пенсионерлар өчен дә яңалыклар бар. 2018 елда да индексация эштән китеп 3 ай үткәч башкарылачак. Әмма пенсионерларга бу акчаны шул 3 ай эчендә түләячәкләр. Барлык сорауларны пенсия фондының контакт үзәгенә шалтыратып бирергә мөмкин. Быел телефон аша 5 белгеч урынына 9 белгеч җавап бирә. Димәк, чиратлар булмаячак. Гүзәл Шахапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бүген 100гә якын гаилә ана капиталына сертификат алды. Программаны гамәлгә ашыру дәверендә Чаллыда 36 000 сертификат тапшырылды. Шәһәрдәшләр бу акчаларны нәрсәгә тота? Яңа елдан программага нинди үзгәрешләр кертелде? Безнең сюжетта. Бүген шәһәрдәшләр 453,026 сумга ана капиталына сертификат алды. 2018 елда аның күләме үзгәрмәде. Гаиләләрнең күбесе аны торак хәлен яхшыртуга юнәлтә. Конечно, рады. Мы потратим на ипотеку, внесем туда. Үзебезнең кредитны түләргә дип исәпләп торабыз инде. Без бик бәхетле. Икенче балабыз туды, кызыбыз, беренче улыбыз бар иде. Шулай бергә тормыш итәргә язсын. Яңа елдан ана капиталы программасына үзгәрешләр кертелде. Әгәр гаиләдә икенче бала 2018 елның 1 январыннан туса, капитал акчасыннан ай сайын түләм алырга мөмкин. Әмма моның өчен гаиләнең кереме 13713 сумнан артык булмаска тиеш. Хәзер балалар бакчасы өчен түләр өчен 3 ел узганны көтәргә кирәкми. Димәк, әти-әниләр кечкенә балаларын да түләүле бакчага йөртә алачак. Хочу пожелать, чтобы в ваших семьях всегда звучал громкий детский смех, чтобы ваши дети радовали вас своими успехами, и в будущем вы могли гордиться своими детьми, а пусть ваши дети гордятся вами. Программа 2021 елның 31 декабрына кадәр дәвам итәчәк. Гүзәл Шахапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Шәһәребез ел сайын республика күләмендәге бәйгеләрдә катнашып, призлы урыннар яулый. Шушы көннәрдә узган елдагы эшчәнлек буенча Татарстанда иң төзек шәһәр ачыкланды. Чаллы иң төзек торак пункт номинациясендә җиңде, хөкүмәт дипломы һәм 1,92,000 сум акча белән бүләкләнде. Бу акчаның 10%-ын шәһәрне төзекләндерүдә катнашкан хезмәткәрләргә бүлеп бирәчәкләр, ә калганы шәһәр мөхитен тагын да матурайтуга тотылачак. Әлеге бәйгедә Жилкомсервис идарә компаниясенә территорияны яшелләндерүдәге югары күрсәткечләре өчен диплом тапшырылды. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы социаль учрежденияләрне һәр даим контрольдә тота. Кешеләр тәүлек буе яши торган җирләрдә янгын куркынычсызлыгын үтәү аеруча мөһим. Кичә инспекторлар Тукай районы Теләнче Тамак авылындагы картлар һәм инвалидлар йортын тикшерделәр. Төнгә рейдта безнең хәбәрчеләр дә катнашты.
Bu tünkü tekşürүү turunda Kortlar yurtu жетекчилиги алдан кесетилмеди. Шуңа күрә рейд персоналның гадәттән тыш хәлгә әзерлеген күрсәтәчәк. Вакыт төнге сәгать 10. Тәрәзәләрнең күпчелегендә ут юк, димәк кешеләр йоклый. Ишек ябык, әмма каралышыны озак көтәргә туры килмәде. Здравствуйте. По графику личная проверка. Проверяем объекты соцобслуживания с массовым приемом людей. Каралышы бераз аптырашта, әмма озакка түгел. Тиз арада тиешле барлык документларын чыгарып күрсәтә. Аннан соң инспекторлар бүтән бинаны карап чыгалар. Янгын куркынычсызлыгы ничек үтәлә? Төнлә биредә 2 хезмәткәр һәм 54 кеше куна. Иң мөһиме, янгын чыкса нишләргә икәнен белергә кирәк. При пожаре, там возникновение каких-то чрезвычайных ситуаций 01 в первую очередь, а потом уже руководящие должности, Тукаевской администрации и все остальное там же. Потом уже план эвакуации происходит. Малоходящие, которые колясочники, в первых случаях их в первую очередь, а потом уже остальных уже на втором этаже. Рейд барышында запас чыгу юлларында карадылар. Аларның ачкычлары тиеш булганча вакытыда иде. Сигнализация һәм янгын краннарының төзеклеге, янгын сөндерү җайланмаларының эшкә яраклылыгы, бинага килү юллары, янгынга тышкы яктан су сиптерү һәммәсе дә тикшерелде. В случае получения сигнала о пожаре в Тукаевском доме 13 для престарелых и инвалидов первоочередно сюда прибывает отдельный пост Ленчатамак, который находится здесь же, то есть непосредственно близости. И также из города Наверное Челны выдвигаются в автомобиле согласно расписанию выезда. Бүгенге рейд барышында янгын куркынычсызлыгы буенча зур кимчелекләр ачыкланмады. Фаҗига чыкмасын өчен социаль объектларда мондый тикшерүләр даими алып барылачак. Рим Әхмәтова, Елена Камалова, Сергей Бельданов. Яңалыклар. Дакар 2018 ралли марафонының 4-нче этабы тәмам. Командаларга 444 чакрым юл узарга кирәк иде. Шуларның 330 километр махсус участок. Нәтиҗәләр буенча КамАЗ Мастер командасының 4 йөк машинасы генераль классификациядә нәтиҗәләрен уңай якка үзгәрткән. 4-нче этаптын океан ярында узды. Берлинеда 2 катнашучы. Дистанцияның 2-нче өлешендә спортчыларны авырлыклар көтте. Антон Шибаловка Дмитрий Сотниковның ауган йөк машинасына ярдәм күрсәтергә туры килә. Бу 1 сәгатьтән артык вакытны ала. Дмитрий Сотников экипажына 2 тәгәрмәчне алмаштырыр өчен дә вакыт кирәк. Там очень гиблые места, узкие каньоны, там непроходимые, просто узкие для грузовиков. Расстояние, для джипа, но никак не для грузовика. Помяли с той стороны борт, прокололи 2 колеса, меняли и потом ехали осторожно. До Песков доехали, и вот получилось. Это было до переворота? До переворота было, да. 227 чакрымда Айрат Мәрдиев командасында уңышсызлыкка очрый. Аңа ярдәмгә Антон Шибалов килә. Кым капканында 1 сәгать вакыт югалткач йөк машинасының генератор кайышы өзелә. Машины же современные, они без электричества же не могут ехать. Сами меняли? Нет, мы доехали сюда на аккумуляторах, то есть дотянули до последнего, потому что понимали, что если мы заглушим машину, то просто нам не хватит зарядки аккумулятора завестись. То есть дотянули до сюда, выключили все потребители, вот сейчас на точке сервиса меняем и едем дальше. Бу юлы да КамАЗ Мастер командасында да йөк машиналар зачетында да иң яхшылар рәтендә Эдуард Николаев, Дмитрий Сотников 7-нче, Мәрдиев 9-нче, Шибалов 13-нче урында. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, яңалыклар. Бу сүзгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән саубуллашам. Исән сау булыгыз. Продолжаем праздновать! Рождественский кредит корпорации «Центр» и «Селдом». Например, узкая и вместительная стиральная машина LG всего за 1000 рублей в месяц. Корпорация «Центр» и «Селдом». Все как для своих. Успей купить квартиру за 1 730 000 рублей в жилом комплексе «Крылатый». Телефон в Челнах 78 24 32. Санаторий Шипавасу и Жмингоды предлагает своим гостям уникальные лечебные программы. Пусть наступивший год пройдет под знаком здоровья, красоты и благополучия.